Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ураза ае мөбарәк булсын. Алланың рәхмәте белән без көтә торган мөбарәк булган Рамазан ае килеп җиткән. Беренче көннәре бара һәм бисмилла әйтеп, Аллаһ ризалыгы өчен һәрберебез, әгәр дә исән сау икән, уразаларын тотыйк, уразаларын ташламыйк. Гадәтчә, кайбер кешеләр менә беренче көннәрен тотып карыйм әле, ничек нәрсә булыр? Әлбәттә, беренче көннәр иң авыр көннәр, кайчан безнең ашказаннарыбыз, тәннәребез уразага өйрәнә генә һәм аннары җиңел генә китәр. Шуңа күрә кем 3 көн тотып карыйм дигән, әлхәмдүлилләһ, 30 көнне тотыгыз. Калдырмагыз, чөнки калдырган һәр көн, һәрбер көн ул гөнаһлы көн, ул гөнаһ һәм Аллаһ Тәгалә анардан безне сакласын иде. Хөрмәтле хатын-кызлар, Иң авыр, гадәтчә, гомер буе шулай ул, иң авыр таяк сезгә эләгә. Аш пешерү, ифтар уздыру, шушы үзегез ураза булып та, тәмен дә татып булмый, су салдым микән, тозы җитә микән, нәрсә бар микән? Шуңа күрә иң күп савап, хөрмәтле хатын-кызлар, сезгә эләгә. Сез сабырлы булыгыз, тотыгыз. Әлбәттә, сездән бик күп сораулар килә. Менә, хәзрәт, әле яулык кимим, шушында ураза тотсам ярыймы? Әлбәттә, җәмәгать, әле яулык кимәсәгез дә, әле намаз укымасагыз да, әле аракы кибетендә сатсагыз да, башка берәр авыр эш эшләсәгез дә, ураза тоту ул зур бәхет, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә аны һәрбер кешегә бирми. Безгә, безнең заманга биргән икән, без Аллаһ ризалыгы өчен аны тотыйк, һәм ул нур өстенә нур булыр. Һәм э, хәзрәт, ну менә бит намаз. Кайбер кеше әйтә, син намазсыз, синең уразаң кабул булмый дип. Җәмәгать, без Аллаһ түгел. Уразаны да, намазны да, башка изгелекне дә Аллаһ кабул итә. Мәсәлән, без мәчеттә дә намаз укыгач, аннары сорыйбыз, Раббәнә тәкаббәл миннә, я Раббым, миннән кабул кыл дип шул уразаны, шушы намазны беребез дә, мулла да белми, беркем дә белми, аның садакасы, аның уразасы, аның намазы кабулмы, юкмы? Ләкин без өметләнеп, Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, кабул булсын дип. Шуңа күрә шундый кешеләрне тыңламагыз. Әлбәттә, намаз уку кирәк. Намаз укымау ул да гөнаһ. Намаз 3-5 минут кына. Шуңа күрә өйрәнегез, әйдәгез, без сезгә ярдәм итик, берләшеп, өйрәнеп, намазлы булыйк, җәмәгател мөслимин. Күп э, безнең хатын-кызларыбыз бит матур булырга ярата һәм тырнакларын буяган. Хәзер бу тырнаклар белән дә ураза тотарга ярамый диләр. Әлбәттә, тырнак мәсьәләсе ул намазга кайта. Чөнки намаз уку алдыннан тәһарәт алырга кирәк. Тәһарәт, җәмәгать, әгәр дә тырнаклар буялган, су үтми икән, ул вакытта тәһарәт тәһарәттән китми. Шуңа күрә күз тия, шуңа күрә төрле сихерләр тия. Менә шул, хөрмәтле хатын-кызлар, һәр нәрсә сезгә кайта бит, рәхим итеп, Аллаһ ризалыгы өчен гел гөселле булыгыз, гел тәһарәтле булыгыз. Чөнки менә бу э, тырнаклар бәлки алар э, не стоят менә шуны күз тисен дип, башка нәрсә булсын өчен дип. Шуңа күрә сакланыйк, намазлы булыйк, уразалы булыйк. Аллаһ Тәгалә бәрәкәтләрен бирсен. Хәзрәт, өемдә, мәсәлән, әбиләр бар, ау кунак килгән. Ураза бит, аны ашатсам ярыймы? Менә үзем ураза тотам, ләкин аны ашатсам буламы? Әйе, җәмәгать, башка кешеләрне ашату ярый, гөнаһы юк. Менә көндез гөнаһы юк. Ләкин э, әгәр дә килгән кунак, мәсәлән, э, мөсафир, әлбәттә, ул уразаны тотмаса да рөхсәт бар. Килгән кунакка барыбер без ураза, рәхим итеп, без сезне белән ашамабыз инде, ачуланмагыз, менә үзегез чәйләр эчегез, ашагыз, э, без сезгә дус булып кырыегызда утырырбыз дип әйтегез. Хәбәр бирегез, мин ураза дип, ул үпкәләргә мөмкин. Шунда ук җәмәгател мөслимин, сез сорау бирәсез, хәзрәт, хәзер өйдә ифтар ашларын уздырырга ярыймы? Әлбәттә, чир вакыты, төрле сакланып, нишләтеп ифтар уздыру бик саваплы гамәл. Уздырыгыз, авыз ачтырыгыз. Аллаһ Тәгалә әҗерләрен бирсен, бәхетләрен бирсен. Хәзрәт, менә ураза килеш э, чәчләр кисәргә ярыймы? Җәмәгать, менә гомумән хатын-кызның чәченә кайтканда, хатын-кызның чәче озын булырга тиеш. Ягъни динебез буенча хатын-кызга кыска чәч йөртү гөнаһ. Гөнаһ. Хатын-кызның чәче озын булырга тиеш, ә чәчне кистерү, нишләтү ул уразаны бозмый. Ул уразаны бозмый, шуңа күрә рәхәтләнеп нитегез. Шул ук, хәзрәт, менә э, фитнесларга йөрибез бит, нәрсәләрне үзебезне карыйбыз. Әгәр дә уразага зыян килми икән, аннары телне чыгарып, ах, су эчәсе килә, су эчәсе килә дип утырмыйсыз икән, ул вакытта йөрегез, нишләтегез. Бассейн, әлбәттә, бассейн мәсьәләсе аерым, чөнки анда су кермәү бик авыр, бик авыр. Шунда бәлки менә шушы бер ай эчендә әзрәк бассейннан саклансагыз, әү ифтардан соң кич белән йөрсәгез, бәлки хәерлерәк булыр. Өйдә авыз ачтырганда, әлбәттә, җәмәгать ризык хәләл булсын. Гомумән, уразамы, башка вакытмы, менә хөрмәтле хатын-кызлар, бөтен ризык сезнең кулларыгыз аша керә бит. Сезнең холодильникларыгызда, сезнең өйләрегездә гел хәләл ризык булсын. Хәләл ризык булсын, харам ризыкларны кертмәгез. Чөнки шул ук чәчә, э, шушы ук аракыга кайтсак, э, Расулыбызның бик куркыныч хәдисе бар. Әгәр дә өйгә без аракы кертәбез икән, ул өйгә ләгънәт керә ди. Алланың ләгънәте, карагыз, бик куркыныч. Аннары нишләп балалар тыңламый, нишләп ирем акыра, нишләп нәрсә, чөнки харам кергән. Өйләребезгә харам кермәсен. Шунда ук ифтар вакытында, әлбәттә, әллә нәрсә, теге кайбер кеше әйтә, э, сез төн буе ашыйсыз. Ул ураза тотмаган кеше генә шулай әйтә. Кем ураза тоткан, ул белә, бер стакан су эчкәч, ашказаннарыбыз тула һәм башка ризык та керми. Шуңа күрә менә шунда иң беренчедән, әлбәттә, Расулыбыз өйрәтә хөрмә, су белән, шундый җиңел ризыклар белән безнең ашказаныбыз эшли башласын, аннары, әлбәттә, тәмлерәк, зуррак, шул ук безнең татар халкының ризыгы уразага туры килә торган, көч-куәт бирә торган шуларын пешерегез. Безнең шушы гел әти-әниләребез тарафыннан, әби-бабайларыбыз тарафыннан калган ризыкларны пешерсәк, шулардан хәерлерәк булмастыр. Хөрмәтле хатын-кызлар, тагын Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм телгә күрсәтеп әйтә иде, менә шушы тел ул җәннәткә кертүче дә, тамукка алып баручы да. Без бит көндә берәрсен чәйнибез, күршебезне дә, кемне дә, менә шушы гайбәт сату җәмән гөнаһ. Уразада менә шушы телебезне саклыйк. Башка вакытта да, гомумән менә уразада, чөнки шушы гайбәт белән уразаның савабы юкка чыга. Әйе, галочка куела, ураза тоткан, ләкин савабы ноль, савабы юк. Шуңа күрә менә телләребезне саклыйк, күзләребезне, колакларыбызны. Хәзрәт, мин бер нәрсә әйтмәдем, мин генә тыңлап, ишетеп кенә тордым. Колак аша да ул керә, гөнаһ керә, уразаны юкка чыгара. Шуңа күрә уразаларыгызны бозмагыз, савапсыз калмагыз.